зур рәхмәт, бик күп котлаулар, бик күп хатлар килә сездән. Барсына да җавап биреп утырам, барсын да күрәм. Нык приятно, зур рәхмәт теләкләрегез өчен. Анда постасында комментарийлар күрә башладым. Уфада чыгыш ясамыйсызмыни, концертларда катнашмыйсызмыни дип сорый башладыгыз. Нәрсә әйтәсем килә? Миңа калса, минем уйлавымча, мин яңа елдан соң уже алай гастрольләрдә йөри алмасмын дип уйлыйм. Декабрь азагына кадәр генә йөри алырмын дип уйлыйм. Шуңа күрә кемнәр мине бик концертта күрәсе, ишетәсе килә, өлгерегез, безнең әле Казан концертлары бар, Чаллы концертлары бар. Шуңа күрә концертларда күрешкәнгә кадәр дуслар.